Я Раббыбыз Аллаһ, без аларны хәтерлибез. Без тарихыбызны хәтерлибез, узганыбызны беләбез. Киләчәгебез өчен синнән сорыйбыз. Киләчәктә безгә хәерле тормыш, бөек милләт, бөек өммәт булырга насыйп ит. Менә беләсезме, Татарстанда нәрсә дип әйтергә, рәхәтләнеп яшәргә була татар телен белмичә. Ә урыс телсез яши алмыйсың. Ни өчен? Чөнки аларның телен дәүләт бәйләгән икмәк белән, зарплата белән. Ә безнең ул, менә Рафаэл Мөхәммәдинов әйтә бит, өйрән менә, теләсәң суахили телен өйрән, Африкада булган татар телен өйрән, теләсәң. Әйе, аның кирәге юк. Кирәге юк ни өчен? Дәүләт шулай эшләгән. Шуңа күрә бу безнең дәүләт түгел. Кемдер әйтә икән безнең дәүләт дип, бу абсолютно дөрес түгел. Бу безне бетерә торган дәүләт. Мәскәү безгә бер вакытта да үзенә каршы сөйләргә рөхсәт итмәде һәм итмәячәк. Ул безгә латиницага күчәргә рөхсәт итмәде. Ул безне референдум үткәрсәк тә, референдумны да танымады. Ул безгә Идел Урал штаты оештырырга мөмкинлек бирмәде. Инде ул безгә туган телебездә сөйләргә дә рөхсәт бирми. Инде безнең милли мәгариф системабыз да юкка чыкты. Без һаман саен Мәскәү ни әйтер дип аларның Мәскәүнең күзенә карап торабыз. 1552 елда ничек булган тактикасы, стратегиясе? Мәскәүнең бер нәрсәсе дә үзгәрмәде. Фәкать алымнары гына, формасы гына үзгәрә. Ничек иттереп татарны бетерергә курс алган, шул килеш ул аны бетереп бара. Телне сакларга түгел, ә туган телдә яшәргә кирәк. Һәм әле соң түгел. Безнең ничек булган халыкара аралашу теле татар теле. Ул үзенең статусына кайтарга тиеш. Азатлык! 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 Кардәшләр, Башкортстанда 2 миллионга якын татар яши. Яши дип әйтү артыграк та, чөнки Башкортстан казнасына күп акчаны түләүче татарның теле кителгән, дәүләт теле түгел, радио, телевидениесе, филармониясе, китап нәшрияты да юк. Шулай ук татар телендә балалар бакчалары да, татар мәктәпләре дә юк. Нинди гаделлек, гаделсезлек бу? Менә хәзер татарга яңа хәвеф яный. Җанисәп перепись татарның төрле исемле төркемнәргә бүлгәләү, аның санын киметеп күрсәтү күздә тотыла. Ә Башкортстан татарларында бу хәвефкә татарны массовый рәвештә башкорт дип язу өстәлә. Моңа хәтле дә татар милләтенең саны нәкъ Башкортстанда йөзләрчә меңгә киметелеп килде. Мәсәлән, 2002 елда Башкортстанда перепись вакытында 300 мең татарны йотылды. Күптән түгел инде административ көчкә таянып башкорт этно-миссионерлары Башкортстанның күпләп яшәгән 22 районында башкорт ырулары яши монда дип стелалар куйдылар. Сез татарлар түгел, ә башкортлар. Диеп татарның, татар халкының үз аллылыгын юкка чыгаралар. Хәтта Балтач районында мишәрләр культура үзәге ачтылар. Бар да менә шул җанисәпкә каратылган. Татарның кыйбласы булган Татарстанның бернинди дә таяныч булмавы бигрәк тә Башкортстанда хокуксыз яшәүче татарларның өметен өзә. Важно помнить своих предков. Очень важно помнить тех, кто защищал свою родину. Это важно во всех войнах на самом деле, потому что защищать родину очень важно. И еще очень важно, я всегда об этом говорю, я не могу сказать об этом сегодня, сохранять свой родной язык. Вы знаете, что очень много проблем с 2017 года у нас и в Казани, в Татарстане, и не только в Казани, во всей России есть проблемы с сохранением родного языка. Есть люди, которые не хотят, чтобы люди сохраняли свой родной язык. А язык – это часть человека, это часть культуры. Язык – это чрезвычайно важная вещь. 1917 елга хәтле Петр Столыпин ның әйткән сүзләре бар. Народ, не имеющий национальное самосознание, есть навоз, на котором прирастает другие народы дигән. Бу бит акыл иясе әйткән моны. Татарларны бүген бит шушы тирес урынына файдаланмакчы булалар.